Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram Müslüman kardeşler. Bugün сөйләшеп китәсе сүзебез Аллаһ Тәала насыйп итсә, булыр хаҗ турында. Чөнки безнең хәзер Зилкагъда айлары һәм Зилкагъда айлары беткәннән соң керә Зилхиҗҗә ае. Зилхиҗҗә ае ул мөхтәрәм кардәшләр үзенең шушы хаҗ ае булуы белән билгеле. Һәм аның исеме дә Зулхиҗҗә, ягъни хаҗ кылу ае дип тәрҗемә ителә. Шуңа күрә дә иншааллаһ шулар турында сөйләшеп китербез. Мөхтәрәм кардәшләр, хаҗ, әгәр дә без карасак, чыннан да әйтик инде ислам диненең 5 нигезләренең берсе булып тора. Сез үзегез дә беләсез шулай бит хадисне. Бунияль исламу галя хамсин. Ислам дине 5 әйбергә нигезләнгән. Беренчесе аның шахадат сүзләре, икенчесе намаз, өченчесе ураза, дүртенчесе закат, бишенчесе хаҗ кылу. Ислам дине шушы 5 нигезләре үтәлгән дәврдә генә һәм аларны камил рәвештә үтәгән вакытта гына ислам дине дә мөхтәрәм кардәшләр камил була. Ягъни дин үзе түгел, ә шушыны тоткан кешенең дине камил була. Исламны үтәгән кешенең дине камил була. Әгәр дә ул шушы 5 нигезне дә үтәсә. Беләбез ки шулай бит мөхтәрәм кардәшләр, һәрбер кеше дә шушы 5 нигезне үти илешчә. Кемдер шахадат сүзен генә әйтә, намаз укымый, ураза тотмый, шулай бит инде. Кемдер закат бирмәй, кемдер хаҗ кылмый, ә кемдер шахадат сүзен дә белми. Һәм иң кызыгы шунда, шайтан бу әйберләрне әкрен-әкрен генә безнең бетерде. Мәсәлән, башта хаҗга юл ябылды. Менә советлар чорында хаҗга юл юк иде. Закатны оныттырды. Закат түләмиләр иде. Нәрсә икән кеше белмидер, закатның шулай бит. Ләкин намаз уразаны белә иде. Намаз уразаны белә иде. Намаз уразага җир идер. Соңрак таба шулай бит инде уразасы да бетте. Хәтта шундый фотографиялар бар. Идел буенда мәктәпләрдә балаларны көндезге вакытта Рамазан аенда утыртып ашатып, артларына монда лозунг эленгән. Без Рамазанда ураза тотмыйбыз дип. Мәктәпләрдә пропаганда барды. Авызларга килеп сулар эчүләр барды, шулай бит инде. Ураза бетте. Кешенең намазы бетте аннан соң. Намазның нәрсә икәнен кеше онытты, ләкин ла иляха иллаллаһны белә иде. Һәм инде 90нчы елларга кеше ла иляха иллаллаһны онытты. Онытты. Ни өчен онытты дип әйтәм мин аны, авыз тутырып әйтә алам. Чөнки никах укыган вакытта ул күренә. Никах укыган вакытта 90нчы елны туган балаларга без никах укыйбыз. Алар ла иляха иллаллаһны әйтә алмыйлар. 50%-тан артык әйтә алмый. Менә бу кытычкыч цифрлар шулай бит. Хәзер инде без әкрен-әкрен генә барабыз яңадан үстерүгә. Шахадат сүзләрен шулай бит, намаз, уразаны, закатны һәм хаҗны яңадан тергезә башладык. Аллаһка шөкер, намаз, ураза тотучылар, үтәүчеләр елдан ел арта. Закат бирүчеләр дә Аллаһка шөкер арта. Ул инде һәр ел кеше әле намаз укыса да, ураза тотса да, закат бирергә әзер түгел. Шулай бит. Аннан соң инде ул закат бирергә әзер фәкыйрь кеше. Закат бирергә әзер, ләкин аның акчасы юк. Шуңа күрә ул әзер. Шулай бит. Бай кеше әзер түгел, чөнки акча күп булганда закат бирергә син әзер түгел. Һәм инде әлбәттә хаҗ кылырга. Хаҗ кылырга да әзер кем? Фәкыйрь кеше шулай. Акчасы булган кеше әзер түгел хаҗ кылырга. Фәкыйрь кеше әзер, барсам иде ул тегеләй, булай дип хыялланып яши шулай бит. Акчасы юк аның, шуңа күрә әзер ул. Инде акчасы булса, уйлана башлый шулай бит. Бак бу акча монда китә, монда, хәзер монда барасы бар дип инде. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, әкрен-әкрен генә шушы 5 нигезне дә без тергезергә тырышабыз. Шушы 5-се дә тергезелгән дәврдә, 5-се дә камил рәвештә үтәлгән дәврдә авыз тутырып әйтергә мөмкин, безнең камил мөселманнар барлыкка килде дип. Аңанчы әле алай дип әйтеп булмый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям шуңа күрә беренче көненнән соңгы көненә кадәр 23 ел буена шушы 5 нигезне тергезде. Беренче 10 ел бары тик беренче нигез генә. Шахадат сүзе генә. Беренче 10 ел. Аннан соң намаз булды 5 ел, аннан соң ураза керде 5 елдан соң. Аннан соң закат,
һәм үлер алдыннан соңгы 1-2 елда гына хаҗ кертелде. Үлер алдыннан гына. Соңгысы булып кертелә хаҗ. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, инде хаҗга камил рәвештә килеп җитсәк, без әйтә алабыз, динебез дә безнең камил булды, без аны камил үтибез дип. Моның өчен чыннан да әзерлек кирәк. Чөнки күпләребез безнең сикерделәр. Мәсәлән, кемдер намазны да укымыйча шәһадәт сүзеннән сикерде хаҗга. Кемдер намаздан сикерде хаҗга, уразасын да тотмыйча, әле зәкатын да белмичә, шулай бит. Шундый сикерүләр булды. Чөнки бик кирләп барды ислам дине күтәрелеп, шулай бит. Һәм шуңа күрә сыйфат югалды. Мөселманнарның сыйфаты югалды. Менә шуның өчен дә мөхтәрәм кардәшләр, шушы 5 нигезнең һәрберсенең дә камил булуы кирәк. Һәм мин инде уйлыйм, Аллага шөкер, кешеләр хәзер күпләр инде хаҗга да өлгереп җиткәнбездер дип. Аллаһ Тәгалә өлгереп җиткәнсең икән, сиңа юлын ача. Әмма өлгермәгәнсең икән инде, әле акчаң булып та син аның юлын таба алмаска мөмкинсең. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ман хаҗҗа лиллаһи фалам ярфус ва лам яфсук, раҗага каяуми валадатху уммуху." Кемдә кем хаҗ кыла, һәм дә шушы хаҗ вакытында бозаклык кылмый, кешеләргә зыян китерми, шулай гынах кылмый икән ди, әнисеннән әле генә туган бала кебек гынахсыз булып кайтыр ди. Ягъни гынахы кичерелгән булып кайтыр ди. Менә ул мөхтәрәм кардәшләр, хаҗның шулай бит ахырдан дип әйтик инде, кешене бит менә патшаны киендерәләр бит әле. Башта кидерәләр, шулай бит инде эчке киемнәрен, анан тышкы киемнәрен, аяк киемнәрен кия. Соңыннан нәрсә кия ул? Таҗ кия башына, шулай бит, корона. Таҗ киеп куя башына. Менә бу да шулай ук хаҗда. Инде кеше камил, патша камил булып бетте генә дигәндә, аның башына таҗ киертелә. Һәм хаҗда кылганнан соң, мөхтәрәм кардәшләр, кешенең дә менә шушы дине камил була һәм гынахлары кичерелә. Үткән булган гынахлары кичерелә. Хаҗның, мөхтәрәм кардәшләр, иң зур безгә файдасы ул да булса безнең гынахларыбызның кичерелүе. Ә моны һәрберебез дә телибез, шулай бит. Перезагрузка. Перезагрузка бөтенебезгә кирәк. Менә машина белән йөрисең, 1-200 мең километр йөргәннән соң безгә нәрсә дип безгә килеп әйтсәләр, менә монда бер кнопка бар дисәләр, шушыңа басасың икән ди, синең машинаң өр-яңа була ди. Счетчик обнуляется, шулай бит. Синең инде хәзер машинаң двигателе өр-яңа була, ходовойлар өр-яңа була, чирегән җирләр үзеннән үзе бетә, менә шушы кнопкага бассаң ди. Кирәк, әйбәтме ул андый кнопка? Әлбәттә әйбәт, дурак кеше генә әйтә инде, кирәк түгел дип, шулай бит. Әлбәттә әйбәт. Менә монда кешенең дә тормышында шулай. Бар бер әйбер, шулай бит. Әгәр дә аны эшләсәң, үткән тормышың синең икенче бер төрле үзгәрә. Үткән гынахларың кичерелә. Кылган гынахларың кичерелә. Ә бу бөтенебезгә кирәк. Бөтенебезнең дә һәрберебезнең алып бара торган гынахы бар. Һәрберебезнең. Мулланыкы үзенеке, мөфтинеке үзенеке, эшченеке үзенеке, шулай бит. Һәрбер кешенең бар үзенең гынахы. Гынахсыз кеше булмый бер ничектә. Бары тик алар үз ара, кемнеңдер гынахы зуррак, кемнеңкедер кечерәк, әмма Аллаһ Тәгалә каршында алар бөтенесе гынахлы. Һәм менә шушы гынахларның әлбәттә инде кичерелүен бөтенебез дә теләр идек. Аллаһ Тәгалә безгә шундый мөмкинчелекне бирә, ул да булса, хаҗ кылганнан соң шушы гынахларыбыз кичерелә ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Амр ибн Гаска радиллаһу анһу: "Син беләсеңме ди? Ислам кабул итү ди, исламга кадәр булган бөтен гынахларны бетерә ди. Хиҗрәт кылу ди, хиҗрәткә кадәр булган бөтен гынахларны бетерә ди." Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, менә без беләбез, кеше ислам динен кабул иткән икән, аның элек кылган бөтен гынахлары кичерелә. Шуңа күрә бу очракта әле генә ислам диненә килгән 60 яшьлек ниндидер бер урыс бабайы, шулай бит. Ул әле генә намазга баскан татар бабайына караганда әйбәтрәк. Нинди мәгънәдә? Чөнки теге татар бабайы 60 яшькә кадәр намазның кирәклеген белгән ул аны. Ул нәрсә дип яши? Пенсияга чыккач ди. Теге урыс бабайы белми дә намаз кирәк икәнен. Һәм дингә килгәннән соң шундук намазга баса, аның элек кылган бөтен гынахлары кичерелә. Татар бабайына нәрсә? 60 ел каза кылырга кирәк. Хәзер монда кеше әйтә, урыс булсаң әйбәтрәк икән, димәк кеше шулай дип уйлап куя хәзер. Алай түгел. Әлбәттә, 60 яшьлек бабай да
10 яшеннән әбисе намаз укы дигән вакытта намазына баскан булса, ул әйбәтрәк булыр иде. Әмма бит ул басмады. Ул бит басмады, ул бит киреләнде. Минем кесәмдә ди, булай да җәннәткә билет бар диде ул. 60-та гына басырмын әле диде ул. Менә шуңа күрә дә ислам диненә кадәр булган гынаһлар кичерелә, әгәр дә син хәзер ислам динен кабул итсәң. Һиҗрәткә кадәр булган гынаһлар кичерелә һиҗрәт кылган вакытта. Һиҗрәт кылына, мөхтәрәм кардәшләр, без беләбез шулай бит. Мөселманнар Мәккәдән Мәдинәгә күчәләр. Иң зур һиҗрәт тарихта үзләренең диннәрен саклар өчен. Һәм гомумән һиҗрәт кылына дин саклар өчен. Татарлар бер вакытта да ашарга эзләп чыгып китмәгәннәр. Татарлар. Бары тик күченеп киткәннәр, әгәр диннәренә берәр нәрсә янаса. Хәзер халыклар ни сәбәп белән күчәләр? Күчәләр шулай бит ашарга эзлиләр, тәмлерәк. Менә кемдер Таиландка күчеп китә, кемдер Европага күчеп китә, кемдер Казанга килә, шулай бит. Кеше ашарга эзли. Әмма мөселман кешесе күчеп китә, әгәр дә аның диненә берәр нәрсә янаса, динен тотарга авыр булса. Менә бу һиҗрәт дип атала. Калганы һиҗрәт түгел аның. Калганы аның так. Йөрү генә просто сәяхәт кенә. Менә шушы һиҗрәт кылган өчен ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, шулай гынаһлар кичерелә аңа кадәр булган ди. Һәм дә икенчесен әйтә, хаҗ кылганнан соң ди, аңа кадәр булган гынаһлар кичерелә ди. Хаҗ кылганнан соң. Беренчесе, мөхтәрәм кардәшләр, әле мөселман булмаган кеше өчен бик мөһим. Ислам кабул иткәч гынаһлары кичерелү, шулай бит. Бу бит хаҗ кылмый мөселман булмаган кеше, ул ислам кабул итә. Һиҗрәт мөһим. Әгәр дә синең динеңгә авырлык килсә, мондый очракта да син әле хаҗ турында уйламыйсың. Хаҗ ул инде динеңгә бер нәрсә янамый. Син инде мөселман, димәк, гынаһ кичерелүнең нинди ысулы бар? Хаҗ кылу. Хаҗга барып кайтасың. Һәм мөхтәрәм кардәшләр, хаҗга барып кайту ул бер караганда үзенә шушы бер алдагы икесен дә ала. Ягъни син Кәгъбәтулла каршына килеп үзеңнең мөселман икәнеңне раслыйсың, ислам кабул иткән кебек. Һәм һиҗрәт тә бар монда шулай бит. Чөнки ул сәяхәт. Хаҗ ул сәяхәт, ниндидер ерак бер урынга чыгып китү. Шуңа күрә бу очракта ул беренче икесен дә үз эченә ала хаҗ кылу. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямнан сорыйлар: "И Расулаллаһ, нинди гамәл иң яхшысы?" диләр. Нинди гамәл иң яхшысы? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Беренчесе Аллаһ Тәгаләгә һәм аның илчесенә иман китерү" ди. Әлбәттә инде Аллаһ Тәгаләгә һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллямгә ышану. Икенчесе ди, җихад кылу ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә юлында шулай бит инде көрәшү, сугышуны әйтә. Бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям вакытында Мәдинәгә күчкәннән соң иң актуаль мәсьәлә була. Ул безнең өчен хәзер дә актуаль, әмма нинди мәгънәдә? Ислам диненә хезмәт итү мәгънәсендә. Шулай бит. Хәзер инде без ислам диненә хезмәт итә алабыз. Малыбыз белән, шулай бит, тырышлыгыбыз белән, гыйлемебез белән. Шул мәгънәдә хәзер әле дә актуаль. Һәм өченчесе, мөхтәрәм кардәшләр, ул да булса кабул хаҗ ди. Кабул хаҗ. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә синең кабул хаҗыңны кабул кылса, шушы иң яхшы гамәлләргә керә ди. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямнан Гайша радиллаһу анха сорый: "И Расулаллаһ ди, без беләбез ди, җихад ул иң хәерле, иң зур гамәл ди." Гайша радиллаһу анха әйтә. Әмма ул җихадны без хатын-кызларда кылырга тиешме ди. Ягъни хатын-кызлар бит инде күп очракта дини эшләрдән мәхрүм булып калалар. Хәтта менә җомга намазына да килә алмыйлар алар. Гаит намазларына килә алмыйлар, кырбанча ала алмыйлар, шулай бит үзләре кул пычак тотып дип әйтгәндә, күп эшләрдән алар мәхрүм, читтә калалар. Һәм Гайша радиллаһу анха әйтә, менә без дә җихадтан да мәхрүм ди. Без ничек кылыйк соң дигәчтән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Сезнең өчен иң яхшы җихад ул кабул булган хаҗ ди." Ягъни хатын-кызның җихады ул хаҗ, хаҗга барып кайту. Шуңа күрә ир кеше генә түгел, хатын-кыз да хаҗга ымтыла, хаҗга барырга тиеш. Әгәр дә мәсәлән шул ук әлеге дә баягы кайбер гамәлләр хатын-кызларга тиеш булмаса, шул ук хәтта җомга намазы, хаҗ хатын-кызларга да тиеш. Һәм аларга да ул, мөхтәрәм кардәшләр, фарыз булып тора, һәм барган очракта аларга да ул зур дәрәҗә биреп тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям хаҗны шулай ук
зәгыйфьләр өчен джихад дип атады. Я булмаса инде кече джихад дип атады. Ягъни шушы чагыштырган вакытта хаҗ үз эченә шул ук авырлыкларны ала. Сәяхәт, шулай бит, күп кешеләр белән булу, алар белән аралашу, бер урынга җыелу, саф-саф булып тезелү һәм башкалар. Һәм әлбәттә инде буйсыну. Әлбәттә буйсыну. Анда билгеле бер имамнарга, шулай бит синең өстеңнән куелган имамнарга һәм башкаларга буйсыну. Менә бу хаҗның мөхтәрәм кардәшләр дәрәҗәсе. Ягъни ул Аллаһ Тәгалә каршында иң яхшы гамәлләрнең берсе булып санала икән, һәм шуңа күрә әлбәттә иң яхшы гамәлне үтәргә дә мөселман кешесе тырышырга һәм омтылырга тиеш. Менә мөхтәрәм кардәшләр, русчада сөйләп китәрбез. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о хадж. Хадж — это один из столпов ислама. Если ты не выполняешь один из столпов ислама, то, соответственно, твой ислам несовершенен. И поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, не видел разницы между столпами. Как это было при Абу Бакре, ради Аллаху анху. Когда люди перестали выплачивать закат, он пошел на них войной и сказал: если кто-то хотя бы один столб уберет из ислама, я буду с ним воевать так же, как с неверующим. Поэтому хадж — это такой же столб ислама, как и намаз, как и ураза. Если ты чувствуешь, что за пропущение намаза тебе будет грех, за пропущение уразы тебе будет грех, то, соответственно, за пропущение хаджа будет такой же грех. Это такой же фарс. Но фарс, он для обеспеченных людей. Об этом мы еще скажем. Обеспеченных, то есть у кого есть возможность туда поехать. А у кого нет возможности, то, соответственно, для него это уже не фарс, не обязательно. Кто же такие люди, которые совершают хадж? Дорогие друзья, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал так: «Аль-гази фи сабилиллах, валь-хаджу валь-му'тамиру, вафдуллахи дa'ахум фа'аджабуху, васа'алуху фа'атахум». Тот человек, который выходит на пути Аллаха, сражаясь или там распространять религию, и тот человек, который совершает хадж, или же совершает умру, малый хадж, это, говорит, делегация Аллаха. Аллах Тааля их позвал, и они пришли. Они попросили у Аллаха, и Аллах им дал. То есть вот таково их положение. Дорогие друзья, очень важно вот здесь момент. Аллах Тааля их позвал, и они пришли. Действительно, Аллах Тааля нас зовет. Если нас зовет какой-нибудь большой начальник, мы придем? Обязательно. Девушка на свидание? Вы что уж, да? Естественно. Если эта девушка скажет: я хочу в Эмираты. Пожалуйста, правильно? Копим деньги, продаем машину и везем ее в Эмираты, да? Или еще куда-нибудь. Везем? Ну, что ж греха таить, дорогие друзья. Если наш друг предложит нам: давай махнем в Египет. Весело будет, да? Мы что скажем? Давай. И Аллах Тааля говорит: давай махнем хадж. Аллах Тааля говорит: я вас зову, приезжайте ко мне. Это лучшее из приглашений. Поэтому Аллах Тааля нас зовет, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, это и назвал делегацией, которую позвал сам Аллах Тааля. Раз в год Аллах Тааля их зовет, назначает им встречу в условленном месте под названием Арафа и говорит: приходите, что бы вы ни попросили у меня, я вам дам. Он нас зовет, день открытых дверей, не для того, чтобы нам что-то поручить там, или не знаю, или у нас что-то попросить. Нет, обычно, когда тебя начальник зовет, это значит, он хочет тебе что-то поручить. А он зовет нас для того, чтобы выслушать и дать нам то, в чем мы нуждаемся. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, и говорит: во-первых, место того, кто позвал, а во-вторых, цель твоего визита. И оба вот эти вещи — это в твоих же интересах. Это в твоих же интересах. Это милость Аллаха, что Он назначил такой день и, скажем так, такую просьбу нам предлагает.
Барра ибн Магрур был такой сподвижник пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Когда еще пророк, саллаллаху алейхи вассалям, был жив, обещал ему сделать хадж, совершить хадж. Но, к сожалению, он еще оказался при смерти до того, как выполнил обещание. И вот когда он умирал, он завещал и сказал: так как я обещал посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи при жизни, что совершу хадж, после смерти и при жизни еще поверните меня лицом к Каабе. И он первый человек, кого при жизни положили лицом к Каабе. Поэтому, когда человек умирает, у нас по сунне полагается положить человека лицом к Каабе. Вот есть рекомендации такие: на правый бок лицом к Каабе, чтобы он в таком состоянии отдал душу. И после смерти это первый человек, кого так похоронили, положили на правый бок и лицом к Каабатуллах. И сейчас мусульман хоронят таким образом. Дорогие друзья, даже после смерти мы смотрим в эту сторону. Еще при жизни каждый день, 5 раз в день мы читаем намаз в эту сторону. И нам должно быть просто интересно, что же это за место, куда мы смотрим? Куда смотрят все мусульмане мира? Надо пойти посмотреть. Надо пойти посмотреть. Правильно? Даже так нам должно быть интересно. И поэтому даже после смерти мы смотрим туда, куда стремятся наши сердца. В сторону Мекки, в сторону Каабатуллах. У посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спросили, что нужно для хаджа. Он сказал: запасы продовольствия и средства передвижения. Запасы продовольствия и средства передвижения. Вот эти две вещи. По-другому говоря, сейчас это лишь одна вещь нужна. Деньги. Правильно? Если у тебя будут деньги, у тебя будет и передвижение, самолет, купил билет, да, все, полетел. У тебя будет и продовольствие. Ты можешь отсюда не брать продовольствие уже. Никто и не берет. Сел в самолет, там кормят. Прилетел, там кормят. Везде еда, то есть все нормально. То есть нужны деньги. Поэтому, дорогие друзья, у кого есть деньги, тому это становится обязательным. Ваджиб. Были люди, которые ехали в хадж без денег, и сейчас есть. Особенно в те времена люди приезжали из Йемена. Они приезжали без денег, без продовольствия, без ничего. Просто выходили в путь. И становились обузой для других. Потому что они говорили? Вот я хаджи, у меня денег нет, помогите. Ради Аллаха, туда-сюда. И тогда Аллах, субханаху ва тааля, такой аят не спаслал. Запасайтесь же на дорогу. Есть такой аят. Отрывок от этого аята: запасайтесь же на дорогу. Это касается хаджа. Чтобы люди без запасов, без денег, на шее других не выдвигались в хадж. Даже, может, я был слишком грубым, не знаю, возможно, валлаху а'алям. Когда сидели мы аль-Хараме, подошел тоже один человек и сказал: помогите, говорит, я хаджи туда-сюда. Я его спросил: а как ты сюда приехал? Он говорит: на свои деньги. Я говорю: а почему же ты не позаботился об обратной дороге? Молчит. Потом говорю: а на что ты рассчитывал здесь прожить? Молчит. Этот человек приехал только чтобы садака брать, собирать. Его цель в этом заключается. Поэтому люди приезжают в хадж иногда садака собирать. Есть там такие люди. Для них не важен Каабатуллах, не важен Арафат, там, Муздалифа, Курбан. Они приезжают от одного хаджа к другому, идут и собирают деньги, садака собирают. Ну, вы не подумайте, я ему, конечно же, дал садака. То есть это все равно мы должны давать, это в любом случае. Это, но просто на раздумье, на раздумье. Поэтому, естественно, просто так нельзя ехать, а нужны определенные условия. Но эти условия, если есть, то нужно ехать обязательно. То есть здесь уже у тебя нет... Есть и такие люди. Но таких людей, я вам скажу, не так много. Как столько, сколько они просят там, ходят садака. Садака, дорогие друзья, кто приехал, они вот так вот по всем мечети не просят, кто деньги потерял.
им уже сразу же собирают на дорогу. И кто потерял деньги на обратную дорогу, те, которые едут отсюда, они уже покупают билет туда и сюда. Поэтому ему на обратную дорогу билет не нужен. Понимаете, о чем я говорю? Поэтому есть, конечно, да, у кого деньги крадут. Но, альхамдулилля, этот вопрос решается он за пару дней. Люди собираются сразу же, даже вот среди мусульман такое было. Но если у тебя есть деньги, еще раз повторяюсь, у тебя уже нет другого выхода, как не поехать. Также пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ман маляка задан ва рахилатан». У кого есть продовольствие, запасы, у кого есть верховое животное, рахиля, верховое животное, тубаллигуху иля бейтиллахи ва лям яхуджа алейхи. То есть, есть у него все это, чтобы довести его до Каабатуллах, и он не делает хадж, пророк, саллаллаху алейхи говорит: «Фаля алейхи ан ямута яхудиян ау насраниян». Для него уже нет разницы, умрет он христианином или иудеем. То есть, имея возможность, он не поехал в хадж, для него, говорит, уже нет разницы, кем он умрет. Он перед Аллахом будет таким же, как и христианин, как и иудей. Потому что, имея возможность, не едут в хадж кто? Христиане и иудеи. Потому что для них это не святое место. Для них Каабатуллах ничего не значит. У каждого из них есть своя святыня. В Иерусалиме паломничество. И поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: если, говорит, у мусульманина, имея деньги, не едет туда, то, соответственно, он либо христианин, говорит, либо иудей. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, дал очень жесткую оценку. Но это не значит, чтобы мы сейчас сказали: о, все, уже я христианин, да? Оказывается, нет. Нет, конечно. Просто пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, указал всю серьезность ситуации. Чтобы мы подумали, чтобы у нас была ответственность, и чтобы мы как-то, дорогие друзья, к этому были готовы. И потому Аллах Тааля говорит в Коране: «Валилляхи аля наси хаджуль бейти ман истатаа илейхи сабиля». И ради Аллаха люди должны совершить хадж, кто имеет на эту возможность, сказал Аллах Тааля в Коране. Но, дорогие друзья, во время хаджа люди ведут себя по-разному. Самое главное, что нужно иметь в виду во время хаджа и при подготовке, это спокойствие и терпение. Когда люди ехали из Муздалифа в Мина, они хотели быстрее зарезать своих животных и подгоняли своих верблюдов, лошадей. Били и хотели быстрее добраться. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «О люди, соблюдайте спокойствие, нельзя обрести благо спешкой и быстрой ходьбой». Действительно, благо нельзя обрести спешкой. Спешить нельзя. То есть надо спокойно относиться ко всему в этих делах. Не надо давить людей, стремиться вперед. А это везде, дорогие друзья, будет окружать, если ты попадешь туда, в хадж. Очередь, да? Хочется первым туда прийти. Очередь в автобус, когда ты едешь, например. Такси ждешь. Или же, когда ты подходишь к камню, когда ты таваф делаешь, когда тахарат берешь, когда пьешь воду зам-зам, когда делаешь курбан. Везде там есть очереди. И ты всегда, естественно, хочешь впереди. Тем более наш человек, он всю жизнь стоит в очередях. И хочет хотя бы там, без очереди, да, все сделать. Но тоже не получается. Там тоже Советский Союз. Там тоже надо стоять в очереди. Там тоже очереди есть, дорогие друзья. Еще побольше порой бывает. Вот поэтому надо соблюдать спокойствие в таких моментах. Иначе ты можешь кому-то навредить, и из-за этого у тебя хадж не примется. Дорогие друзья, какое же есть благо от хаджа? Мы сказали, что человек, который совершит хадж, у него простятся все грехи. У него простятся все грехи. В чем мы очень нуждаемся. Поэтому, когда человек едет туда, он больше уделяет внимание молитвам, дуа, просит у Аллаха Тааля. И даже когда мы оказываемся на горе Арафат,
Аллах Тааля отвечает на молитвы. Я видел одного парня. Он был парень молодой, чуть-чуть помладше меня, но у него не росла борода. Потом, через некоторое время, я его увидел, и у него уже густая борода была. Я говорю, у тебя как борода густо выросла? Секрет мне открой. Он говорит, я, говорит, попросил во время хаджа, чтобы у меня была густая борода. Возможно, это было его заветной мечтой, Аллаху алям. Это тоже очень хорошо. Те люди, которые не хотят, чтобы у них была борода, да, это тоже не очень уважаемые люди, я бы сказал, на самом деле. Ну, перед исламом. Не передо мной, а перед исламом, так скажем. Потому что все хотят отращивать бороду, мужчины. И вот поэтому это был его дуа. У каждого есть свой дуа. У меня тоже были свои дуа. Я тоже попросил у Всевышнего. И Аллах Тааля, все, что я попросил, мне дал. Все, что я попросил, Он мне дал. Но по молодости я совершил хадж 22 года. Я просил всякие глупости. То есть я просил именно то, в чем тогда нуждался. Но поэтому человек должен посоветоваться с хазратом, с кем-нибудь. К сожалению, такого человека там у меня рядом не оказалось, чтобы попросить то, что тебе нужно всю жизнь. То, что, возможно, один дуа, и с помощью этого дуа у тебя будут исполняться все остальные вещи в жизни. Например, ты можешь попросить баракат, одно слово. У тебя во всем будет баракат. В семье, во времени, в работе, в деньгах, во всем будет баракат. Понимаете? Одно слово только можно попросить. А если ты попросишь деньги, например, денег у тебя будет, счастья не будет, времени не будет хватать, там, не знаю, проблемы где-то, да, деньги будут, а проблемы не исчезнут. То есть, Аллаху алям. Вот поэтому дуа надо действительно сделать там правильно. Аллах Тааля все дает. Но тому, кто делает хадж, Аллах Тааля дает и без дуа. Следующая вещь. Пророк ﷺ сказал: объединяйте хадж и умру, ибо они уничтожают бедность и грехи. Подобно тому, как ржавчина железа и налет золота и серебра удаляют струей воздуха. Мы знаем, что когда очищают металл, струей воздуха их очищают, ну, верхний слой, как так скажем, ржавчины там и так далее. Вот так же, говорит, очищается человек от бедности и от грехов, когда совершает хадж. По сути, когда ты едешь в хадж, ты тратишь большие деньги. По современным меркам это бюджетный автомобиль. То есть ты можешь купить себе автомобиль, это мечта любого парня, сейчас и девушки уже, да? А ты на эти деньги едешь в хадж. Хотя можешь купить автомобиль. Аллах Тааля тебе говорит, это, говорит, лучше. Потом ты купишь. Потом ты купишь. Аллах Тааля тебе даст и потом. И хадж уничтожает бедность и грехи. И также Пророк ﷺ говорит, что расходы на хадж и на умру возмещаются, как и другие расходы на пути Аллаха, в 700 раз. В 700 раз. То есть ты сейчас один раз потратился, потом к тебе это возвращается в 700 раз. Ну, конечно же, не надо быть нетерпеливым. Там, да, 300 тысяч ты заплатил за хадж, по приезду ожидаешь уже там тебя счет в банке, да, чемоданы в аэропорту с деньгами. Вот, да, Аллах Тааля обещал, альхамдулилля. Конечно же, дорогие друзья, не так. Но Аллах Тааля то, что обещал, Он делает. Поэтому это все возмещаемо. Дорогие друзья, естественно, вот все эти хадисы, аяты побуждают нас к этому великому делу, поклонению. Поэтому, у кого есть возможность, конечно же, мы должны с этим поспешить. И скажу еще так, чтобы туда поехать, иногда Аллах Тааля, даже имея деньги, закрывает тебе путь. То есть человек иногда бывает духовно не готов. Даже имея деньги, он может не поехать. Где-то какие-то дела у него появляются. Аллах Тааля специально так делает. Или же у него желание пропадает, или деньги, которые он подготовил, куда-то срочно понадобились и так далее. Поэтому действительно хадж – это милость Аллаха. Кому Аллах Тааля открыл эту дорогу, значит Аллах Тааля хочет
ему что-то сказать. Сказать, что этот человек уже избран быть делегацией Аллаха и несет на себя большую ответственность. Поэтому, дорогие друзья, надо готовить себя духовно. А денежный момент, он будет второстепенным, поверьте. Однажды наш учитель, когда мы в мадресе были по Корану, я, говорит, сидел в мечети. Сидел в мечети, пришел, говорит, на задние ряды, на намаз, сел и во время пятницы, говорит, жду намаза. И сосед, который, говорит, сидит со мной, он говорит, хочешь, говорит, поехать в хадж? Я, говорит, даже не думал об этом. Он говорит, хочешь поехать в хадж? Я говорю, конечно, хочу, да? Что за вопрос? Понимаешь, говорит, у меня есть деньги, говорит, все проплачено, но с документами у меня не в порядке, говорит. Поедешь вместо меня? Все, сразу же, да? И съездил в хадж. Понимаете, это может произойти и вот так, таким образом. Главное, чтобы ты был готов духовно. А денежный момент, он будет, поверьте, второстепенным в таких моментах. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.